Атаклы татар рәссамы Харис Якупов 1919 елның 23 декабрендә Казанның Яңа Татар бистәсендә ишле гаиләдә туа. Әтисе Абдрахман агай беренче сабын кайнату заводында, әнисе Маһикамал апа исә балалары укыган 13-нче мәктәптә җыештыручы булып эшли. Булачак сәнгать даһие 5-7 сыйныфларда укыганда ара-тирә үзе ясаган пейзажларны колхоз базарында сата. Шул рәвешчә гаиләнең матди хәлен җиңеләйтергә тырыша. 1939 елда Казан сәнгать училищесын тәмамлагач та яшь рәссам Казанда ТССР рәссамнары әсәрләре күргәзмәсендә катнаша. Бөек Ватан сугышының беренче көннәреннән үк ул хәрәкәттәге армия сафларында була. Курск дугасында, Украинада, Польшада, Чехословакиядә һәм Германиядә сугышларда катнаша. Бөек җиңүне 148-нче укчы дивизияның разведчик топографы старшина Якупов Прагада каршылый. Рәссам яу кырларында да карандаш белән кәгазьдән аерылмый. Аның сакланып калган 3 альбомы фронт рәсемнәренең совет солдатлары һәм офицерлары портретларының тулы бер галереясын кулачлый. 1946 елда Харис Якупов Мәскәүдәге Всеко художник үзәк студиясендә СССРның халык рәссамы профессор Иоганн курсында укый. 1947 елда Якупов ТССР рәссамнар берлегенә кабул ителә. 1948-51 елларда Казан сәнгать училищесында укыта. 1951 елда ТССР оешуга 30 ел тулуга багышлап язылган Ленинның Татарстан СССР оешу турындагы декретка кул куюы картинасы өчен Харис Якуповка һәм Лутфулла Фаттаховка 3-нче дәрәҗә Сталин бүләге бирелә. 1951-75 елларда Харис Абдрахманович республиканың рәссамнар берлеге рәисе була. 1976-2007 елларда Россия сәнгать академиясының Казанда үзе оештырган иҗат остаханәсен җитәкли. Остаханә Татарстандагы Идел һәм Урал буеның башка төбәкләрендәге талантлы рәссамнарның тулы бер йолдызлыгын зур сәнгать юлына чыгара. Алар арасында Шамил Шәйдуллин, Зөфәр Гыймаев, Фиренат Халиков, Фәрит Якупов, Станислав Слесарский иҗатлары зур казанышларга иреште. Харис Якупов Совет татар сынлы сәнгате мәктәбен булдыруга, тарихи революцион, хәрби патриотик һәм портрет жанрларының сюжет темалары үсешенә зур өлеш кертте. Аның хөкем алдыннан, иреккә өчү, бәби туе, Иделдә яз, Татарстан алтыны, Казан студентлары, Габдулла Тукайга истәлек, көчле кешеләр картиналары, татар эшлеклеләренең портретлары, пейзажлары һәм башка әсәрләре Татарстан һәм илебез сынлы сәнгатенең алтын фондына керде. Харис Якупов бөтен союз һәм халык ара күргәзмәләрдә катнаша. СССР һәм РСФСР рәссамнар берлекләре идарәләре әгъзасы була. Аның тырышлыгы белән Казанда рәссам йорты, сынлы сәнгать дәүләт музее, күргәзмәләр залы, рәссамнар остаханәләре барлыкка килә. Шул ук вакытта ул СССР Югары Советы депутаты, ТССР Югары Советы депутаты, ТССР Югары Советы президиумы әгъзасы булып сайлана. Харис Якупов таланты, иҗаты югары бәяләнә. Ул РСФСРның һәм СССРның халык рәссамы, ТССРның һәм РСФСРның атказанган сәнгать эшлеклесе исемнәренә, РСФСРның һәм ТССРның дәүләт бүләкләренә лаек була. СССР сәнгать академиясының мөхбир әгъзасы, Россия сәнгать академиясының хакыйкый әгъзасы булып сайлана. Ленин, 2-нче дәрәҗә Ватан сугышы, Кызыл йолдыз, халыклар дуслыгы, почет билгесе, 4-нче дәрәҗә Ватан алдындагы казанышлары өчен, Татарстан Республикасы алдындагы казанышлары өчен орденнары, медальләре белән бүләкләнә. Харис Якупов 2010 елның 17 февралендә Казанда вафат була. Арча зиратында җирләнә. Аның әсәрләре Третьяков галереясендә, Шәрык халыклары сәнгате музеенда,
Мәскәүдәге Дәүләт тарих музейында, Татарстан сынлы сәнгать музейында, Татарстан милли музейында, Бурятия сынлы сәнгать музейында, Чувашия Дәүләт сәнгать музейында, Төньяк Корея сынлы сәнгать музейында һәм башка экспозицияләрдә урнаштырылган. 2005 елда Хәзинә милли сәнгать галереясендә атаклы рәссам әсәрләренең даими экспозициясе залы ачылды.